Хөрмәтле дуслар, чыннан да илдәге вазгыятьне барыбыз да белеп, аңлап торабыз, ишетеп торабыз, мәгълүмат җитәрлек. Минем нәрсә әйтәсем килә, шуңа күрә Ходай сакланганны саклармын дигән, сакланыйк. Югары даирәдәге кешеләребезнең, шулай ук табибларның, белгечләрнең сүзләренә колак салыйк. Аз гына булса да Уеннардан, көлкеләрдән, бергә җыела торган җирләрдән тыелып торыйк. Шуңа күрә Ходай ярдәменнән ташламас. Һәм инде тагын да бер теләгем, дога кылыйк, догада булыйк, Ходайдан сорыйк. Ходай ярдәменнән ташламас, үтә торган гына булсын, якыннарыбыз, дусларыбыз, туганнарыбыз, үзебез сәламәт булыйк, дөньялар имин булсын, илләр тыныч булсын. Ә инде бу начар авырулар Үтә торган булсын. Исән сау булыйк. Барыгызга да сабырлык телим.